Человек вырос в Петербургта, сохранил свой родной язык. Это большой плюс, понимаете. Бик зур эш бу. И вот я надеюсь на тебе. Пожалуйста. Әйтеп китәсем килә, Сара Садыкова ул нык кадерле шәхес безнең өчен. Ул Салих Сәйдәшевнең традицияләрен дәвам иткән һәм менә ул безнең өчен ориентир булып тора һәм үрнәк булып тора. Мәскәү консерваториясен бетергән. Әлбәттә, Мәскәү консерваториясен бетергән, ул Зур белемле композитор, җырчы булган һәм ул безнең өчен бик бик кадерле шәхес. Рәхмәт. Аның үсеп беткәненә хәтле менә шуны аны күрдем, аны наблюдала, и за ним следила. Пожалуйста, будь доступным и будь простым. Он такой и есть. Әллә кая китмә, ярый Амин, шулай һавага. булсын. Монда гына бул. Безнең арада Кая бул. китим? Ильяса. Без бит 13 елмы.